Укымышлы, затлы, тырыш, гадел князьләргә караган бер зур татар нәселе дәвамчылары абыйлы энеле Касимовларның узган гасырның башында татарларның иҗтимагый, сәяси тарихында тирән из калдырып, улы һәм дә фаҗигале юл үткәннәре билгеле. Иң авыр заманнарда Татарстан Республикасы нәкъ менә бөреләнгән вакытта революцион идеалларга ияреп, халыкны якты киләчәккә алып барырга өметләнгән, аның яшь җитәкчеләренең Галиулла һәм Сәмигулла Касимовларның милләт мәнфәгатьләрен яклауда эшләнгән эш гамәлләре һәм дә ул каршыга заманның тырнагына эләгеп, изәрлекләнеп, репрессиягә һәм фаҗигале язмышка дучар булулары һәм Казанның бер зур урамында исемнәре тамгалануы тарих битләренә инде кирип калган. Аларның җитәрлек микъдарда җыелган бу йөрәк ялкыны, вөҗдан таләбе, дөреслеккә омтылышлары күзгә күренмәс нечкә бәйләгечләр аша Касимовларның 10 меңнән артык ыру дәвамчыларын бер-берсе белән бәйләп, бүгенге көнгә кадәр нәсел башы Касим бинең олуг исемен саклап килә. Bir угыл түгел, ике угыл исәп түгел, өч угыл исәп башы, 4 угыл нигез ташы. Татар халкы борынгыдан ук һәр сүзен бушка аудармыйча, эш гамәлләре яшәү фәлсәфәсе белән раслап барган. Һәм һәрбер өлкәдә яшәгән халыкның үзенә генә хас гырыф-гадәте, яшәү рәвеше булганы да билгеле. Удмуртиянең төньягында Болезино районында урнашкан татарлар тарафыннан 1660 елларда ук нигез салынган, моны архивтагы рус язмалары исбатлый. Кистем авылында борынгыдан бер гадәт йөри. Кистемнәр улы гаилә корып башка чыкса, шул ук ишек алдына тагын бер йорт торгызганнар. Ике улы туса, 2 катлы йорт сала торган булганнар. Шуңа күрә дә кистемдә әле дә күп кенә йортлар 2 катлы, корылмаларны халкы таза, тырыш, эшчән. Күпчелегенең ыру тамырлары Касим князь нәселенә барып тоташа. Һәр яңа буын бу ыруның канын алыштырып, күзәнәген яңартып килсә дә, 1500 елларда ук бу җирле фамилиягә нигез салган Касим би нәселен дәвамчылары ата-бабаларының нигез ташын, акыл башын, асыл сыйфатларын саклап килә. Бу безнең мәчет уникаль проект буенча төзелгән була заманасында. 1829 елда Рәсәй дәүләтендә кабул ителә указ дип әйтелгән приказ була бу. Татар мәчетләрен бөтенесендә бер проект буенча төзелгән һәм шуңа образцовый проект дигән әйбер раслана. Татарлар мондый мәчетне төзеп карыйлар, әмма ул кулай булмый, чөнки төзергә дә җайсыз, ул теге тотырыклы булмый, тиз эшлә торган, җимерелә торган була, һәм ул проекттан баш тарталар татарлар. Шул 8 кыры бар аны бу мәчеттә. 8 кыры бар, бу уртасында 8 кыр, 8 почмак. Әле яңкырмалары бар тагы. Ягъни күп почмаклы мәчет булып чыга инде бу. Ни өчен шуны бездә кабул ителгән? Чөнки безнең авыл иң зур авыл булган татар авылы һәм монда безнең мәхәлләгә башка авыл халкы кергән. Гаит намазларында меңнәгән кеше катнашкан. Элек-электән шушы тирәдәге авылларны берләштерүче бер рухи мәдәни үзәк Кистем мәчете төзелешнең катлаулыгы, бинасының зурлыгы, манарасының биеклеге белән дә башка дин йортларыннан аерылып торган. 30 метрдан артык булган манараның ай утыртылган өлеше генә 4 метр чамасы була. Бу тарихи мәчет гасырлар дәвамында авылның күркен берничә мәртәбә арттыручы, аны хәвеф-хәтәрләрдән саклаучы, халкын иманлы, динле итүче бер изге урын булып санала. Авылда зур янгын чыккач та мәчетне фәрештәләр саклагандай, ул янмыйча кала. Хәтта динсезлек заманнары да бу халыкның иманын какшатмаган, ышанычларын суытмаган, Кистемдә җилкәләрен тереләй тунарга ирек бирүчеләр булмый. 2015 елда манары сүтәргә туры килде. Күз яшьләрбез сүттегәндә аны, чөнки ишләр, үзебез сүттек, чөнки ишләр башлады. Һәм инде без аны берничә мәртәбә экспертизада үткәреп карадык, специалист чакырып, алар да әйтте инде, бу иске конструкцияны саклап булмый инде. Сүтеп ягдан төзергә дип инде. Менә экономик кризис башлангачтан бераз бу эш туктатырга туры килде. Әмма әле өметебез бар, манараны торгызып, ерактан балкып тора торган булып, чөнки яң мәчетнеке манарасы кичкенәрәк. Югары өлешендә шәкертләр йотлаганнар. Гаит намазы шунда намазлар укылган. То есть бу ике мәдрәсә булгач. Менә бу пише шул вакыттан сакланган. Менә монда самовар тагып чәй кайнатырга тишеге дә бар шәкертләргә. Монда ашап ятканнар, тиге яшәп ятканнар. Шуңа күрә ястыклар ниләр куйдык. Бу мәдрәсәнең описание сакланган 1905 елга нәкъ шулай язган.
вдоль стен деген сундуки со спальными принадлежностями, на подоконниках самовар с чайной посудой деген. Революцияга кадәр Кистем авылы мәдрәсәсендә 200 шәкертнең белем алуы мәгълүм. Иң кызыгы, авылның тарихын өйрәнгән, күп кенә авылдашларның үзек нәсел чылбырларын ялгарга, шәҗәрәләрен төзергә, ыру башын табарга ярдәм иткән Касим бик князенең ерак углы Илмир хәзрәт Касимов 40 төенгә төйнәлгән Кистем авылы мәгарифенең 300 еллык тарихын табып, шишеп, аны үз халкына җиткерә. 1719 елда ук Кистемдә 6 йорт, мәчет, мәдрәсә булган икән. 300 ел элек үк биредә балалар әлиф таягын танырга өйрәнгәннәр. Тел ул безнең милли кодыбыз. Менә бер генә сүз әйтик, моңлану дигән төшенчәне башка тел белән биреп булмый, үз тел белән мәсәлән. Ул татар телендә генә бар. Һәм безнең менә динебездә дә шундый әйберләр бар, аны нәкъ татар теле аркылы гына кешегә аңлатырга була. Раббыбыз дигән сүз, Господь дип әйтсәк, нәрсәгә әйләнә? Амин дигән сүзне амин дип әйтсәк, нәрсәгә әйләнә? Руслашу бу тел аркылы бара булып чыга инде һәм руслашу аркылы христианлашуга китергә мөмкин. Әле христианлашу гына түгел, бөтенләй динсез калуы мөмкин кешенең. Чөнки безгә, минемчә, христиан дине янамый, динсезлек яный безгә. Западтан килә торган, менә көнбатыштан килә торган бөтенләй динсезлек яный. Телсезлек яный сезгә? Телсезлек яный, әлбәттә. Һәм инде татар телен ничек тә булса саклап калырга кирәк дип тырышырга кирәк, чөнки татар телен саклый торган учак ул мәктәп. Сорауларга җавап бирәбез һәм дәреснең темасын билгеләйбез. Кистем мәктәбе бүген дә районның иң зур мәктәпләре рәтендә. Биредә 80гә якын бала укый. Балалар бакчасында 40 нарасый тәрбияләнә. Балалары күп булгач, авылның әле киләчәге бар, теле дә исән дигән өметтә яшиләр авыл картлары. Соңгы елларда якын тирәдәге авыллардан башка милләт балаларын китертеп укытсалар да, ата-аналар барысы да туган тел буларак татар телен сайлап укыта. Һәм Кистем мәктәбе Удмуртиядә татар телен һәм әдәбиятын укытуга иң күп вакыт бүлеп биргән уку йорты. Атнасына 4 сәгать. Татарстан мәктәпләрендә дә сирәк очрый торган юмартлык. Вакыт күп булгач, нәтиҗәләр дә күзгә күренерлек күп. Кистем мәктәбе укучылары татар теле буенча төрле чараларда, халыкара олимпиадаларда елда катнашып, еш кына призлы урыннарга ия булып кайта икән. Алманы үстерү генә кыен, ширетү ансат. Тирәнтен өйрәнергә тырышабыз, чөнки бездә бит әле төрле милләт вәкилләре яши. Ләкин минем нигәдер теге җиңел китапларга күчәсем килми. Шуңа күчсәк, тел бетәр кебек. Шуңа күрә әлегә әдәбиятка да инде күз сала торган. Әйе, ләкин кызганычка каршы быел безнең 5 көнлек атланга күчәргә дигән сүз бара мәктәптә. Ул инде татар теле сәгатьләр кими дигән сүз. Мәсәлән, хәзер без укыйбыз 4 сәгать атнасына, 2 татар тел, 2 әдәбият, киләсе елга берәр кала, 1 сәгать әдәбияты, 1 сәгать татар теле, 9ларда ярты сәгать була инде ул. Ярты ел атнасына, ярты сәгать. Казан белән Кистем арасы нәкъ Кистем белән Казан арасы кадәр шул. Илеңдә ни барны күршеңнән сора дип юкка гына әйтмиләр. 2023 елның 1 сентябреннән гамәлгә кертеләчәк яңартылган федераль уку стандартлары илебезнең һәр мәктәбенә 5 көнлек укытуга күчәргә мөмкинлек бирә. Ихтыярың, балалар 5 көн укый, 2 көн җил куа. Оҗмах түгелме? Оҗмах. Мәктәпләр күктән ашкан бу форсаттан аңнарын җуеп, алдын-артын исәпләмичә, күз алдына килгән бу әкияти тормышка инде кизәнеп, уку планнарын сызгалый, сөрткәли башладылар. Районда һәр чак алдынгылар рәтендә булган Кистем мәктәбе дә бу заман байрагын үз кулында җилфердәтергә әзерләнә ахыры. Әмма элеккеге шигырьләр әле онытылмаган, яңалары әле уйлап табылмаган. Башка авылдан килгән балалар бар. Алар күбесе руслар яки удмуртлар, ягъни алар мәктәбебез милли мәктәп булгач, алар барысы татар телен өйрәнәләр, укыйлар. Туган тел буларак, димәк, татар теле. Татар теле аларга җиңелрәк бирелә. Шулай ук Шулай. Без акцент бик матур, алар шигырьләр дә сөйләмә булдыралар. Чөнки балалар берничә телне беләләр, әйме? Теге билингваль, теге полилингваль дигән төшенчә бар бит инде. Дөрес, күбрәк планнар тел белсәләр, башлары да яхшырак эшли, сөйләшмәдә яхшырак булдыралар.
Әмма бу 5 көнлек табигый сайланышта көчлеләрнең генә калуы көн кебек ачык бит. Сахра кебек мәгариф басуында бодай арасындагы солыдай калган, вагайган, изелгән, туралган туган телләр ни рәвешле тереклек итәр соң? Милли мәгарифкә янә салкын күләгә төшкәнен мәктәпләр әллә абайламый, әллә инде абайларга теләми. Алка ни хәтле кыйммәт булса да, колак бәясе тормый бит. Дәресләр калан, кими. Кими. Ничә сәгатькә кими? Атнасына 1 сәгать. 1 сәгать калачак. Динә ханым, әйтегез әле, 1 сәгать эчендә гомумән телгә өйрәтеп буламы, юкмы? Мин булачак дип уйлыйм. 1 сәгать эчендә. Әйе. Яхшы. Әйтегез әле, әмма хәтта кайбер классларда, 9ларда хәтта ярты сәгатькә дә калачак ул. Димәк, атнасына ярты сәгать. Күбрәк инде индивидуаль эшкә күчәсе була. Бу түләнәме укытучыларга индивидуаль эш өчен? Сен яңа елдан карарбыз, ничек укытучыларыбызга да уңай булсын дип, и балаларда телләрен онытмасыннар дип. Сез миңа әле генә әйттегез, тел укытылырга тиеш, тел сакланырга тиеш. Ярты сәгать белән, 1 сәгать белән телне бит инде саклап та булмый, укытып та булмый. Күбрәк индивидуаль эш булса, телне сакларга булачак. Һәм әйдә именно семейный әтиәниләр белән эшләсәк, әйдә сөйләшсәләр, чөнки телне сакларга булачак дип мин уйлыйм. Бу бармак әни, бу бармак әти, бу бармак бабам, бу бармак. Бу быелгы беренчеләр татар дип аталган төркеменнән. Кистем авыл клубында татар теле түгәрәгендә бу балалар туган телләрендә беренче сүзләрен әйтергә өйрәнә. Авыр өйрәнә. Ни хәл кылмак? Телнең бүгенге язмышы шул. Кайчандыр атаклы сәясәтчеләр үстереп биргән авылда бүген татар авазын ишетү тансык. Каждый сүзне татарча дөрес әйтергә өйрәтәбез. Сыңнан гына инде башлыйбыз сценарий буенча эшләргә. Балаларның гомумән әйткәндә татар теленә менә мөнәсәбәте нинди? Аларның өйрәнәсе киләме, юкмы бу телне? Килә, килмәсә йөрмәсләрдер иде. Мәктәптә бит инде өйрәнәр татар телен. Тырышалар, аңа күрә инде. Менә мәктәптә дә өйрәткәч, әйме? Менә булай итеп сәхнәгә чыгып та уйнагач барыбер файдасы бардыр, әйме? Бар. Татар авылда кирәк. Татар телсез, татар авылда торып булмый. Үз телеңне һәр бала белергә тиеш. Ярты сәгатьтә нәрсә өйрәнеп була? Ярты сәгатьтә бер нәрсә өйрәнеп булмый. Бер нәрсә биреп булмый балага. Ул бит аны үзләштерми инде ярты сәгать эчендә мин үзем сөйләсәм генә. Ул үзе тикшеренеп эшләми, дәрестә булып чыга. Мин сөйлим, ул тыңлый булып чыга инде. Һәм бу барлык уңышларыгызны бетерәсегез килми, әйме? Килми. Уңышларны бетерәсе килми. Мин вообще татар телен, туган тел бит безнең. Ул туган телне бетерәсе килми. Без аны бит саклап калып, киләчәк буыннарга тапшырырга тиеш. Безгә бит әбиләр саклап кала алганнар. Һәр буын үзеннән соң ниндидер бер яңалык өстәп бара. Бер нәсел дәвамчылары, бер ыру баллары аеры, бер агачта үсеп җитешкән җимеш кебек татлы да ачы да булырга мөмкин икән. Аттан да ала да кыла да туа шул. Берәүләр җаннарын куркыныч астына куеп, милләтнең аянычлы язмышы өчен янып, көеп, кайнар күз яшен түгеп, телгә булган самими риясыз мәхәббәтен даулыйлар. Икенчеләренә диңгез тубыктан шул өметне ишетәләр, какшаталар, кистереп юкка чыгаралар. Бер нәсел нәсәпнең акыллылары. Ниятең кәкре-бекре булса, юлның турылыгы, ыруның зурлыгы файда итмәс. Мәктәптә без әдәби тел өйрәнәбез. Әдәби тел безне гомум татарлар белән тоташтыра бер чара. Чөнки бездә диалект. Менә күрәбез, кайларда әдәби тел укытмый, ул яктагы татарлар, без татарлар түгел, без Казан татарлар түгел дип инде, без мишәрләр, без теге Себер татарлар дип гомум уртак бер татар милләтен аерыла башлады. Үзаң кими. Үзаң кими. Нәкъ менә шул үзаң тел үзаңны бирә. Үзаң юк икән милләт бетә. Яисә башка милләткә әверелә.
Халык мәгарифе нинди авырлыклар гына кичермәде. Карныбыз белән кар ярдык, бурныбыз белән боз ярдык, әмма татар телен саклап калдык. Яңадан бүреләр чыгарып үстек, җитештек, өлгердек, чәчәк аттык, өшедек, шиндек. Удмуртиянең башкаласы Ижау шәһәре әле революцияга кадәр бүгенге Татарстанның Әгерҗе, Минзәлә, Чаллы, Түбән Кама тирә-як авылларының чуар йөрәкләрен үз канаты астына җыйган кала. Берләшеп яшәргә күнеккән татарлар биредә бер бистәгә оеша. Менә ул ерактан күренгән, беленгән, һәр татар җанына якын булган тәрәзә капка йөзлекләре. Нәкъ менә татар бистәсендә 90-нчы еллар башында Ижауның данлыклы татар гимназиясе үз ишекләрен ача. Бу уку йортына ләгеп уку үз вакытында иң катлаулы, әмма иң абруйлы эшләрдән саналган. Бу гимназияга ул вакытларда нинди балаларны китертәләр иде? Ата-аналар теге, ниндидер теге милли җанлы татарлар иделәрме? Элегрәк? Әйе. Элегрәк алар үзләренең нинди гимназияга килгәннәрен белеп киләләр иде. Һәм безнең анда менә сез шушы территорияга караган дигән сүз юк иде. Һәм алар килгән вакытта татар телен өйрәнәчәкләрен белеп һәм кая килгәннәрен белеп киләләр иде. Бүген менә бу ихтыяҗ бармы, юкмы? Бүгенге көндә без территория өчен эшлибез һәм беренче сыйныфларда татар группасы итеп җыяр өчен авырлыклар туа. 2015 елда гимназиягә Габдулла Тукай исеме бирелә. Әмма ниятләр кояштай зур булса да, аларны сүндерерлек кечкенә генә болытта җитә шул. Татар мәгарифенең кояшы дигән бөек Тукайбыз исемен йөрткән Ижау гимназиясе бу яуплылыкка, күңеле, хезмәте, тормышы белән әзер булды микән? Бу исемне яклауда, саклауда нинди көч куйды ул, нинди тырышлык күрсәтте? Без шулай шул хәзинә тапсак чүпкә атабыз, алтынны бакырга алыштырабыз. Бүген этно-мәдәни уку йорты статусына ия булган бу мәктәптә балаларның нибары 3/1 өлеше генә татар телен туган тел буларак өйрәнә. Бу гимназиягә дә җителде булса кирәк. 5 көнлеккә күчү сәбәпле әлегә атнасына 3 сәгать укытылган тулы канлы татар теле һәм әдәбияты дәресләренең 2нче елдан шактый кимүе, саегуы һәм акрынлап бетүе дә ихтимал. Чөнки кадере булмаганның кирәге юк аның. Балаларның уңышлары сәгатьләр санына бәйле түгел. Ул беренче чиратта мактанып әйтү түгел инде. Укытучының вакытында күрә белеп, бу бала белән өстәмә әзерләнеп, эшләп, аны дәртләндереп, ул инде менә шушыңа бәйле дип уйлыйм. 5 көнлеккә калганда әлбәттә дәресләрнең кыскаруы бик кызганыч. Менә безгә хәзер генә әле әйтеп кенә куйдылар, ни өчендер 9нчы сыйныфта ярты сәгать 05 дибез инде без аны, ярты ел татар теле укый, ярты ел әдәбият укый. Менә күз алдына китерсәгез, ярты елда гына 9нчы сыйныфта укый торган балага әдәбиятның бөтен матурлыгын, бөтен әсәрләрнең иштәлекләрен гомумән биреп буламы? Юк. Телнең язмышы дәрес санынан гына торадыр да димим, телнең язмышы безнең күбрәк әтиянидән тора. Чөнки әтияне менә без татар телен барып сөйләшәбез, без аның белән аралашабыз, әби бабайлар белән аралашабыз, безгә татар теле кирәк түгел дип рус сыйныфында утыра икән, безнең татар теленең грамматикасы димәк инде аның мотор әдәбияты югалды дигән сүз. Алар сөйләшү, әле ул мотор әдәбият дигән сүз түгел. Почему решили перейти на 5-дневную учебную неделю? Ну, во-первых, федеральные образовательные государственные стандарты рекомендуют нам перейти на 5-дневную, запрос родителей и больше времени уделить внеурочной деятельности в субботние дни. Чем пришлось пожертвовать? Мы еще не перешли. Это наши планы, мы все это обдумываем. Конкретного решения еще на сегодняшний день не принято. Алдан кышкырган күкенең башы авырта диләр. Мәктәп җитәкчелеге дә 2нче елга булган исәбен алдан ук шулай күрәзәлек итүебезне имеш-мимешләргә ияреп алдануыбызга бәйләде. Утсыз төтен чыкмый, җилсез хура да селкенми диләр. Билгесезлек һәр вакыт уйларның ишлесен тудыра. Туган телләренең язмышы хәл ителгәндә, уялып, кәнфитләнеп тору артык булыр. Алдан каркылдамасаң, тау башыннан атылган ташны туктатып булмас. Аны анда артык эш майтарып, үстерәп торасы да юк. Түрәләр, хәтле түрәләр бу вазгыятьтә туган телләр нинди хәлдә калачак икәнен яхшы чамалый.
Әммә әлеге дә баягы шул ук бер кайын таягы. Барлык өлкәләрдә, шул исәптән бездә дә, Татарстанда да, күршеләрдә дә шул ук бер үк сүзне тырылдаталар. Туган телләрнең өметле киләчәгенә яңа киртә куйган бу кануннар 5 көнлеккә күчү карарын кабул итүдә бар вәкаләтләрне мәктәпнең үзенә тапшыра. Һәм бу вазгыятьтә сыналуыңа караганда сынатмауың хәерле. Мәктәпләр әйләнә дә казыгына бәйләнә. Как мы знаем, выбор 5-дневной или 6-дневной недели – это законом определено полномочиям образовательной организации, но позиция министерства, что все-таки максимально, чтобы школы оставались на 6-дневной неделе. Это касается в части возможностей для изучения родных языков, ну и кроме того, чтобы сохранить качество образования по другим предметам, потому что требования стандартов высокие, успеть освоить надо много. Татар халкының ныкрат ярлары буенда җанлы өметле чоры инде күптәннән тарих битләренә кереп улаккан. Артык эш көтәргә җай да, вакыт та юк. Бүгенге мәктәпләрнең яңа куәт алырга түгел, моңарчы алганнарын саклап калырга да көче хәле бар микән? Элек Удмуртиядә 30-га якын мәктәптә татар теленең укытылуы мәгълүм иде. Хәзер бөтен республиканың нибары 6 мәктәбендә генә татар теле фән буларак кертелгән. Бу уку йортларында да 5 көнлеккә күчү сәбәпле туган тел дәресләре атнасына ярты сәгать калырга мөмкин. Ялына тотынып кала алмасаң, койрыгына гына тотынып кала алмассың шул. Монда федераль законнарда үз уенын уйнады, үз ролен уйнады, чөнки туган телне саклап, сайлап алу хукукын ата-аналарга бирделәр. Алар гариза язарга тиешләр иде. Бүгенге ата-аналарга гариза язу ул үзе бер сынау дип әйтергә кирәк. Алар бу гариза язудан куркып калдылар ата-аналар. Ни дисәң дә бүгенге урта буын яшьләр бигрәк тә үзләре дә ана телен белмиләр. Һәм инде мин үзем белмәгән телне балама ничек өйрәтим дип куркып, алар бу гаризаны язудан күбесе баш тарттылар. Сүзләрнең иң күбесе, иң зурысы, иң әһәмиятлесе бары тик туган тел аша иңе. Удмуртиядә чыккан Яңарыш исемле татар гәзите татар халкының тирән изен саклар өчен бер якты сукмак салып бара. Әмма кайда ул юл башы, ярдәмчел, итәгатьле, кеше күңелле татар баласын, булачак укучыларны ничек үз милләтеңдә саклап калырга? Аның һәрберсенең үз милли үсеш булсынмы, тарих булсынмы, аны белгечләр әйтәләр бит инде шул спираль буенча үсә ул дип. Бер күтәрелеш чорын кичерсә, яңадан ул түбәнгә дә тәгәри һәм тагын яңадан күтәрелә. Без бүгенге көндә менә төпкә төшеп җитү алдында торабыз дип уйлыйм мин. Мине бу куркыта әлбәттә, чөнки хәзергедән дә түбән төшеп китсәң инде, менә яңадан кыенрак булачак. Шуңа күрә төпкә төшеп җиткәнче безгә туктап, үзебезнең кайда барабыз, кембез, кайда кыйблабыз, кайда менә шуны белгеләргә кирәк иде. Хәзер бит инде менә заман таләп иделәр, ләкин бөтен әйберне заманга сылтау ул дөрес түгел. Заман ул biz ул заманны үзебезгә ничек кирәк шулай барып җибәрергә тиешбез дип уйлыйм. Телебезне сакларга телибез икән, безнең бөтен көчебез шушы юнәлештә булырга тиеш. Шыныккан кырыш белән берлешкәндә генә чакматаш ут чыгара диләр. Бу тапшыруны әзерләгәндә тормыш хафаларыннан бер üzülеп юанырдай бик тә шатлыклы хәбәр килде. Язмыш үзенең рәхимен салды булса кирәк. Кистем мәктәбе әлегә 6 көнлек укытуда калып, татар теленә һәм әдәбиятына булган бар сәгатьләрен саклап калачак. Атнасына 4 сәгать. Татарстан мәктәпләре авыз суларын йота торсын. Рәсәй төбәкләрендә бүген туган телебезне саклап калу суганнан да ачы шул. Әмма халкыбызның зур өлеше сибелеп яшәгән җирләрдә туган телебезнең сакланып калуы һичшиксез балдан да татлы булачак. 7 камыт кидерсәләр дә халык аңыннан аның бөек тарихын кисеп ташлап булмый. Ныкрат татарлары бер тамырдан үскән агач кебек тырыш, һөнәрле халык, гомер-гомергә авыл җирендә туып үскән, авыл мәктәбендә укыган, хәтта үз туган телендә белем алган татарлар арасыннан кемнәр генә чыкмаган. Танылган укытучылар, табиблар, журналистлар, җәмәгать эшлекләре. Уйлап кына карагыз әле. Кистем авылы хәтта дөньяга танылган астрономнар биргән як бит. Кистем мәктәбендә узак еллар астрономия
укыткан, күк җисемнәрен 5 бармагы кебек яхшы белгән гади авыл укытучысы Ибраһим Әхмәров 1939 елда койрыклы яңа йолдыз күреп, аның урынын исәпләп, бу мәгълүматны Пулково обсерваториясенә җиткерә. Комета ашкан һәвәскәр астроном Ибраһим Әхмәровның исеме Зур Совет энциклопедиясенә кертелгән. Хакыйкатьне үз акыллары белән алган шундый әдипләребезнең якты исеме татар рухын, татар аңын, үз милләтең белән горурлык хисенең йөрәкләребездә әле сүнмичә пыскып торган ялкынын янә кабызырга мөмкин итә бит. Ул вакытта, кысыр заманнарда, гаделсез кануннарда тузан бөртегедәй тоелыр.